Сәлам шояннар! Изге айда, изге юлда. Шоян балалар Мөхәммәдия мәдрәсәсенә килде. Мөхәммәдия мәдрәсәсе ни өчен нурланып китте дигән идем. Безгә шундый тәрәм кунаклар килгән икән бактым исә. Мөхәммәдия мәдрәсәсе иң дәрәҗәле дини уку йортларының берсе. Аны 1882 елда Галимҗан хәзрәт Баруди ачкан. Монда дини фәннәр белән бергә дөньяви фәннәр дә укытылган. Мәдрәсәләр арасында беренчеләрдән булып рус теле өйрәнелгән. Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укучы шәкертләрнең географиясы бик киң. Монда Россиянең төрле почмакларыннан, төрле илләрдән килеп укыйлар. Һәм миңа калса, бу Мөхәммәдия мәдрәсәсенең шундый бер үзенчәлеге булып тора. Узган елны без билгеләп үттек аның 140 еллык юбилеен. Шулай ук бу елны аның яңа тарихына 30 ел була. Ислам динендә 12 айның иң зурысы булып Рамазан ае санала. Ландыш апа бу айны ничек үткәрергә кирәклеген турында сөйләде. Безгә үзенең киңәшләрен бирде. Рамазан аен без бәйрәм кебек каршы күбрәк яхшылык эшләргә тиеш. Олылар гына түгел, без дә булдыра алганча ураза тотып карый алабыз. Беренчесе балам, син күпме ураза тота аласың? Әйдә менә, мәсәлән, син 12-дән ифтар вакытына кадәр ураза тотып кара әле. Мәсәлән, ягъни 2-3 сәгать, 3-4 сәгать һәм балага әйтәбез, син бит уразада. Һәм шулай итеп без аны ел сайын арттырып, һәм аңа инде ураза тоту фарыз булганнан соң уразаны тоту күпкә җиңелрәк булачак. Менә Рамазан аенда беренче инде ураза тотырга кирәк. Анда менә сәхәргә торасың син һәм дуганы укыйсың һәм аннары соң кояш батканчыга кадәр ашамыйсың. Ул авыр дип тоела ала. Ләкин ул бик җиңел, чөнки мин үзем ничәнче көн уразаны тотам. Мин инде кичкенә вакыттан ук әби-бабайларым миңа Рамазан ае турында сөйләп киләләр инде. Алар миңа кичкенәдән башта аның иң нәрсәдән, иң әле кичкенәсен генә сөйләй башлаганнар иде инде. Инде үсә тора мин үземдә тотып карый башладым. Башта әле беренче көннәрне ярты көнне генә тотсам, хәзер инде менә бөтен көнне диярлек тоттым уразаны. Соңгы көннәрне авырып кына тотмадым. Минем эмнемдә тота уразаны үзе. Күңелле очрашудан матур истәлек. Безнең өчен бик кызыклы осталык дәресе әзерләнгән иде. Балчыктан эшләнгән уенчыкларны буяп, аңа үзебез теләгән бизәкләрне төшердек. Мондыйларны сез дә ясап карый аласыз, дусларым. Карагыз, ничек матур килеп чыга. Шаян ТВ турында Шаян ТВ алып баручыларыннан да күбрәк белүче юк дип уйлыйсыздыр. Шулаймы, юкмы икәнлеген Шаян викторина барышында ачыкладык. Алып баручыбыз Руслан абый безгә бик күп кызыклы сораулар әзерләгән. Аларга дөрес җавап бирүчеләр өенә бүләкләр белән кайтып китте. Шаян ТВ каналы бу хәрәкәт бар. Бу һәр калдым саен бездә, менә аларның төсләрен чиратлап дөрес итеп әйтеп. Башка сине башлыйсың. Сары, кызыл, зәңгәр, яшел. Ага, все, син варианты туплап торабыз. Һәр син вариант ислам. Шулай ук. Зур чара авыз ачу һәм тәмле сый-нигъмәтләрдән әзерләнгән ифтар ашы белән тәмамланды. Күркәм мәҗлес әзерләгән оештыручыларга, бу ризыкларны әзерләгән апаларга мең рәхмәт. Элек мин Мөхәммәдия мәдрәсәсе турында беләдем, аның кайварлашканын да беләдем. Ләкин монда минем беренче тапкыр гына килдем һәм миңа монда бик ошый, монда шундый бик җылы атмосфера. Һәм изге Рамазан аенда без шулай шаяннар белән бергәләп җыелабызга мин бик шатмын. Бүгенге ифтар бик шундый күңелле, өйдәгечә булды. Һәм бу Рамазан аенда булган бөтен кичләрдән бу иң күңелле, шундый иң шатлыклы ифтар булды. Һәм бик зур рәхмәт Мөхәммәдия мәдрәсәсенә һәм әлбәттә яраткан Шаян ТВ каналына. Чарадан бу безнең иң күңелле көнебез булды дип таралыштык.